өйне саттык. Аллага шөкер диеп. Әби бабайны җирләүгә узармас бер атна, нәселебез күркенигез күчте башка булларга. Татлык йортны җиңел генә уйлап тормыйча артык, зур эш эшләгән кешедәй таш калага юл тоттык. Аякка сарылып калды шүгәләп биргән чирәм. Син дә кайтмаска китәсең, дип шаулады карт имән. Сарайда эленеп калды бабайның шалгылары, хуш-ис бер киез сандык тулы әбинең сабыннары. Иламсырап калды яшьлекләр узган келә. Күзне йомсам, бабам йөри, авылым килен килә. Самавырга шыра телә ак яулыклы әбием. Ыңгырашкан сыман булды, йозак белгәч нигезем. Озатып каптының сугына бабай ясаган капка. Син, энекәш, калдырма безне ятка. Бабаңнар салган нигез бу, атаң тәгәрәп үскән. Кайгысын да, шатлыгын да нигез күтәргән, түзгән. Әнкән төшкән килен булып, басып ак мендәрләргә. Сагынып кая кайтырсың, зарларыңны сөйләргә. Төшкә керә кем дә нигез, шәһәрдән эзләп табып. Кем байыган әле җирдә, туган нигезен сатып.